MTV. Күптән түгенә кышкы каникулларга сиенгән булсак, бүген инде май бәйрәмнәрен каршылабыз. Алда ничә көн ял буласын күз алдында тотып, рәхәтләнеп ял итеп утырыгыз. Ә мин бу арада сезгә татар шоу-бизнесының иң кайнар яңалыкларын җиткерермен. Хәерле кич, дуслар, эфирда мин Иркә. Бу тапшыруда мин сезгә татар эстрадасының золушкасы Ландыш, узышчыбыз Диана, урланган Әнвәр, мәхәббәтле Илназ, Рөстәм, Ләйлә Галиевларның бәйрәме хакында сөйләрмен. Телевизорның тавышын ныграк качыгыз. Без башлыйбыз. Беренче яңалыгым яраткан җырчыгыз, коллегам Ландыш Нигъмәтҗанова хакында. Ландышны татар эстрадасының Мерлин Монросы дип атасалар, хәзер ул бераз исемен үзгәртер ахыры. Бүгенге көннән аны Золушка дип йөртә аласыз. ТНТВ премиясын тапшыру тантанасын караган булсагыз, беләсездер. Белмәгәннәр өчен аңлатам. Ландыш тантана вакытында ТНТВ бүләген алырга чыкканда туфлисез калган. Бу хәл ничек булгандыр, абайламадым. Ландыш сүзенә ышансак, ул бүләкне ялан аяк чыгып алган. Шул андый әйбер булды, андый хәл булды. Туфлием ничектер үзеннән үзе төшеп калды дип әйтим. Шунда мин ул туфлиемне киеп карадым кире, ләкин ул нишләптер киелмәде. Шуңа күрә мин инде мәйтәм яра, хәзер вакыт уздырып кире киеп тормыйм дип, икенчесен салдым да шулай киттем. Ландыш, туфлинең алысын алмыйлар аны. Башка вакытта тыгызрагын сайла. Татмус ТВ беренче һәм әлеге беренчелекне безгә яшьлек тавышы хит парадын алып баручы яшь җырчыбыз Диана Тәҗетдинова алып килгән. Нормаль хатын-кыз буш вакытын спа салоннарда ял итеп уздырса, Диана Тәҗетдинова исә пычракка батып, квадроциклларда узышырга ярата икән. Биектау районында квадросезонны ачу бәйгесе оештыралар һәм әле кыш көне генә бу техника белән танышкан Диана шунда чаба. Профессионал катнашучылар арасында бер үзем генә идем. Барысы да стажлы. Җитмәсә, мин бер үзем генә. Билгеле, башта курыктым. Каршы стартудан кала берни эшләгән юк иде, дип сөйләде Диана. Әлеге узышлардан видеоны карап китик. Финишировал номер 25 без проблем. Наша Дианочка топит. Газуй, газуй, газуй! Менә шулай, дуслар, Дианабыз дистәләгән егетләр арасында яхшы вакыт күрсәтеп, алтын медальгә ия була. Аның үзен кабатлап әйтим әле, хәзер экраннарда абсолют лидер. Каршы алыгыз. Котлыйбыз, Диана. Үзеңдән ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригенә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлашам атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашам атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Эстрада шоу-бизнес хакында сөйләшкәч, гыйшык-мышык турында да сөйләшеп алыйк.
Талантлы җырчыбыз Гөлназ Асаева Илназ Гариповның әллә Илназ Гарипов Гөлназ Асаеваның башын әйләндереп маташа. Әле Гөлназ Илназның концертында чыгыш ясый, әле киресенчә бер хәл булмаган микән дип Илназ Гариповка сораштыру оештырдык. 30 яшка җиткәч, инде мине өйләндерергә телиләр. Һәрберсе әйтәсе килә, яисә Гөлназны кияүгә бирергә телиләрме, нәрсәдән килеп чыккан бу нәрсә белмим. Ул минем сольный концертта чыгыш ясады, мин аныкында Уфа шәһәрендә чыгыш ясадым күптән түгел генә. Иң кызыгы икебезнең дә тавышлар инде карлыккан, икебезнең тавышлар авырта әлеге көндә, ләкин бернинди нәтиҗә ясыйсы түгел, бу бары тик вирус салкын дигәннән. Күргәнегезчә, Илназ депутатларча сыраудан бик матур качты, ләкин вакыт барысында үз урынына куяр. Шоу-биз командасыннан качмассыз, күгәрченнәр. Нигәсен әле кайнар сөюннән, испатлар өчен сиңа бу җирдә. Үлеп күрсәтмәсәм минем хисләр, ялган булып күренә. Тыңла син, ишет син, ышан бер генә, бул тик үземә генә. Ай, ярат син мине, ярат, йөрәгеңә син үземә кара. Ай, ярат син мине, ярат, ярат син мине, ярат. Татар эстрадасының тагын бер җирле гаиләсе, ТМТV премиясы лауреаты Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар зур кызлары Риананың чыгарылыш кичәсенә әзерләнә икән. Юк, шуны зур кызлары бар микән дип аптырамагыз. Риана әле кичкенә балалар бакчасын гына тәмамлый. Чыгарылыш кичәсенә Рөстәм Галиев белән кызы аеруча әзерләнә икән. Чөнки биредә аның кызы белән бисе булачак. Балалар бакчасыннан соң репетициягә йөрүче әти Рөстәм Галиев бу хакта менә нәрсәләр ди. Репетиция эшләделәр, кызыклы. Балалар көлә, бездән әтиләрдән чикбиләрне движениялар эшлиләр. Аларга кызыклы. 30 майда алар выпускниклары, аннары инде без френгләрдә менә диңгез буйларына бергәләшеп ял итеп кайтырга шушы кызымның выпускны көненнән соң алда берсә шул уйлар белән һәм параллель гастрольләр бар әле. Аллага шөкер. Ишеткәнегезчә, Галиевлар гаиләсен тагын да зуррак бәйрәм. Чит илдә яллар көтә икән. Гаилә башлыгы кайда ял итәчәкләрен сер итеп калдырды, ләкин фотолар ярдәмендә без моны тиз ачыкларбыз дип уйлыйм. Уңышлар, Галиевлар. Минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Киләсе яңалыгым минем яраткан, хәер минеке генә түгел, бар хатын кызның яраткан җырчысы Әнвәр Нургалиев турында. ТМТV премияларын тапшыру тантанасында җырчы корреспондентыбыз Дамир Зиннатуллинга хатын кызларның иреме белән килгәне юк. Мондый хәл тиз генә булмас әле дигән иде. Ә менә булган бит. Әнвәр Нургалиевның Кузнецк шәһәрендә узган концертыннан соң урлы язганнар. Ышанмасагыз, карагыз. Видеодан күренгәнчә, Әнвәр моңа шат кына, елмаеп әле берсе, әле икенчесе белән фотога төшә. Тамашачы да үзен ярата инде, ләкин Әнвәр урлап качмасыннар. Карап кына йөр, кирәк дисәң, тән сакчысы да табып бирәм. Ишеткәлеп торам гайбәтләр, ниндиләр дисез гайбәтләр, кайгысыз да зорсыз да килеш, Uşmaklarda yeşillik imiş, Demir de sizin gibi
Yaşap kunlar sütem Sizinin kibik yazmışımdan bäkbet Kütem Erinüllerden yılıyım Şatlıklardan gülem Güzel kayım güzel rahat durmuş bıynap gülem Demini de sizinin kibik yaşap kunlar sütem Sizinin kibik yazmışımdan bäkbet Kütem Erinüllerden yılıyım Şatlıklardan gülem Güzel kayım güzel rahat durmuş bıynap gülem TMTV Production kollektivi bir artlı sıfatlı kliplar tudurıp kına tıra. Күрсәтергә җитешеп тә булмый. Тиздән яңа клип рубрикасында күрсәтеләчәк клипны кыска вариантын сезгә тәкъдим итәм. Кояш айы сәхнә исеменә ия җырчының Кил яннарыма җырына төшерелгән хисле клипны тиздән тулысынча күрерсез. Ә әлегә игътибар экраннарга. Kil yanlarıma canım canışım Seyirden şaşkan yüreğim sensiz yanmasın Kil yanlarıma canım canışım Seyirden şaşkan yüreğim sensiz yanmasın Бу урында сезне коллегам Дамир Зиннатуллинга бирәм. Ул гадәттәгечә сезнең өчен кызыклы репортаж әзерләгән. Бу юлы Дамир яраткан җырчыбыз Ләйсән Гимай белән әңгәмә корган. Ләйсәннең нинди яңалыклары бар икән? Хәзер барысын да белербез, карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу бездә бүген кунакта Татар җыры фестивале лауреаты TMTV премиясе иясе популяр җырчы Ләйсән Гимаева. Ләйсән, сәлам. Сәлам, Дамир. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Тиздән Ләйсән белән Булатның гаиләсендә бик матур вакыйга көтеләчәк. Без аларны котлыйбыз. Инде бүген Ләйсән белән без клиника Нуриева медицина үзәгенә килдек. Анда нишләячәгебезне алдагы минутларда белерсез. Киттек. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы были записаны? Да, на 12 часов. Ваша фамилия? Гимаева. Я вас отметила. Проходите, пожалуйста, к врачу. Здравствуйте, Лиса Радиковна. Да. Проходите, пожалуйста, к ассистенту. Держите материнский паспорт. Проходите, присаживайтесь. До приема с вами вес давления померим, хорошо? Все в норме, да, у нас? Да, все в норме. Альбина Ринатовна сөйләп җибәрегез әле. Екілі хатын-кызларга кайчан учетка басырга, кайчан килергә. Нуриевлар клиникасына хатын-кызлар балага узу белән учетка баса ала. Бездә учетта туру бик уңайлы һәм финанс яктан отышлы дип әйтер идем, чөнки бу программа өчен теркәлгән бәя түләнә һәм кирәге чыкса өстәмә процедуралар, анализлар өчен өстәмә чыгымнар сорамый. Аңлашылды. Ә менә эш процессы ничек алып барыла? Мәсәлән, учетка бастылар, екілі хатын-кызлар арасында ничек аралашасыз? Учетка басу белән безнең булачак әниләргә менә шундый ана паспорты без бирәбез. Монда исә табибларның шәхси номерлары теркәлә. Сораулар туу белән ул сорауларны язып яки шалтыратып сорыйлар. Аннан тыш тәүлек дәверенә ашыгыч ярдәм телефоны эшли. Авырлы хатын-кызлар мөрәҗәгать итеп киңәшләшә алалар һәм ярдәмсез берсен дә калдырмыйбыз. Безнең тамашачыларыбызга кызык булган сорауларның берсе булыр дип уйлыйм. Тагын нинди хезмәтләр күрсәтәсез? Йөклелек яки русча әйткәндә беременность дигәндәйме, белгәнегезчә 3 триместрдан тора. Бу дәвердә барлык анализлар, УЗИ белгечләрне шушы клиникада үтеп була. Иң мөһиме клиникада хромосома авыруларына 2 скрининг үткәрәбез. Нәтиҗәсе буенча безнең генетик табибы белән киңәшләшергә дә мөмкин. Аннан тыш шушы программа кысаларында авырлы хатын-кызларга бала тудыруга әзерләү курслары эшләп килә. Аларны психолог, балалар табибы һәм шәхсән без акушер-гинекологлар алып барабыз. Монда исә ничек тулгак вакытында дөрес итеп суларга,
үзеңне тоту киңәшләрен алалар. Шуның белән шул. Гомумән миңа барысы да аңлашылды кебек. Инде Ләйсәнең бәлки сораулары калгандыр. Альбина Ринатовна, менә мине бер сорау борчый. Бу юлы инде менә мин 3нче тапкыр бәби көтәм. Һәм авырлыгым бик арта. Нишләргә кирәк, нәрсә ашарга кирәк, нәрсә ашамаска кирәк, шул турыда сөйләп киттегез әле. Ләйсән, әйтегез әле, нинди ризыклар яратасыз, нинди ризыклар ашыйсыз? Мин бүтән ризыкларны да яратам, барысын да ашыйм. Хәзер сезнең 3нче триместр бара. Күбесенчә аксымнардан торган ризыклар ашарга тырышыгыз. Ипи һәм камыр ризыкларыннан баш тартыгыз. Баш тартып булмаса, Тырышырга кирәк. тагын бер сорауга җавап бирегез әле. Зинһар өчен менә бала тапкачтын, мин сезгә приемга килә алачакмынмы? Әлбәттә, бу программа бала туу белән генә төгәлләнми. Сезне кабаттан 45 көн эчендә без клиникада көтеп калабыз. Булган сорауларыгызны бирә алырсыз. Шулай итеп тәмамласак та була. Рәхмәт безне кабул иткәнегез өчен. Ләйсән белән инде сез аннары соң аерым да күрешерсез үзегезнең курсларыгызга дип әйтикмез инде. Саубуллашабыз әлегә. Ләйсән әкрен генә инде процедураларны уздык, сораулар кызыксындырган сорауларны бирдек. Хәзер аралашсак та була. Ничек хәлләр гомумән? Үзеңне ничек хис итәсең? Барысы да яхшы, Дамир, Аллага шөкер. Хәзерге мизгелдә менә Булатка төрле төнлә, андай төрле җиләк җимеш артыннан чаба торган вакытмы, яисә бик алай мөшәкатьләмисеңме? Мондый вакыт беләсеңме, башта гына булып ала, 1-2 ай гына. Анда да инде мин аны бер кашан да чаптырганым юк. Төнлә анда кыш көне карбыз артыннан, җәй көне тагын башка теге күмер ашсы килә бит инде күп кешенең. Акбур ашсы килә, андый нәрсәләр булганы юк. Барысы да тыныч кына, нормаль гына уза. Сер итеп саклап киләсез. Булаттан әле шәхсән үзем дә сорап караганым бар. Кызмы яисә малай була микән дип. Әлеге фактны әйтмисез, ләкин беләсе килә. Беләсе киләдер инде ул синеке генә Сез түгел. үзегез беләсезме? Син ничек уйлыйсың? Беләсездер дип инде. Әлбәттә беләбез. Беләбез, ләкин бик озак калмады көтәргә. Тиздән барыс. Белерсез дисең дәме? Алла белсә. Өченче бала тудыру ул сезнең планда бар идеме, яисә кинәт кенә дип әйтикме соң инде планлаштырмыйчамы? Без инде өйләнешкән вакытта ук, туй көнендә, өстәл артында утырганда, безгә шундый теге уен формасында сораулар бирделәр. Һәм без шул ук вакытта ук әйттек инде. Ул икебез дә бер ничектер шулай килеп чыкты, ул икебез дә 3 бала булачак дип әйттек. Менә шул вакытта планлаштырылып куелгандыр инде. Бу аңлатамы, мәсәлән, бу соңгы тапкыр бала артыннан бару дигәнне, яисә инде әле бәлки тагын да 4нче, 5нче дә булырга мөмкин микән? Бу турыда җавап бирә алмыйм, бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ләйсән, Булаттан шәхсән интервьюларында карадым, күрдем, партнерские роды урысча әйткәндә, татарча әйткәндә партнер белән бала табу дип әйтәләр инде. Андый әйбер турында ул әйтеп узды. Гомумән, бу сезнең гаиләгә якын димәгәйме? Якын бу тема, чөнки без 2009 елда икенче кызыбызны бергәләшеп таптык дип әйтү дөрес түгел инде ул. Ләкин ул минем белән янәшә булды, һәм бала тугач та врачлар аңа инде иң беренче баланы аңа тоттырдылар. Һәм хәзер бит инде хәзерге вакытта күп хатын-кыз да күп иратта менә бергәләшеп шушы балаларын каршы алуны, бала табуны бу бик популяр халык арасында. Менә кайсы бер илләр киресенчә әлегә бердән курка дип әйтикме соң инде читләшәләр. Булатны нәрсә әтер дикән? Каян мондый идея, каян мондый уйлар килде ул вакытта? Беләсеңме, ул вакытта да хәзер дә мин аны кысты алып бармадым бер кайда. Үзенең теләге булды. Үзенең шушы бик зур җаваплылык бит инде бу. Шушы җаваплылыктан барыбер теге ирләр бит инде куркалар, күп кеше курка, күп кеше аңламый аны. Ләкин шушлай кешенең дөньяга килүе күреп тору,
үз кулыңа беренче тапкыр үз балаңны тотуын тотарга теләк, аның бәлки өстенрәк булгандыр, шуңа күрә ризалашкандыр дип уйлыйм. Күп кенә очракта күрсәтәләр видеоларда, киноларда, фильмнарда, менә шундый вакытта, шундый ситуацияда ир кеше егыла, ничектер теге югалып кала, алай булмагандыр бит инде, әйме? Юк, әлбәттә. Беләсең, ул бит күп кеше аны дөрес аңламый да, менә син бит әле әйтәсең, монда килгәч кенә триместрның нәрсә икән аңлый башладым дидең, әйме? Безнең очракта ул бала табу бүлмәсенә гомумән кермәде. Ул аның шыгына мин авырган вакытта, урысча әйтмәшле схваткалар вакытында гына янымда басып торды. Массаж ясап, су биреп, менә шулай итеп көйләп, җайлап кына менә шулай янымда булды. Һәм бу миңа бик эмоциональ яктан бик булышты. Икенче тапкырда инде Алла берсә синең белән булачак. Икенче тапкырда булачак дип уйлыйбыз инде. Ярар, бу ситуацияны аңладым. Гомумән тормышта да шулай бит инде димәк. Бер-берегезгә менә шулай терәк. Бер качан да ул сине калдырмый димәк. Һәр вакытта да синең янәшәдә. Бик дөрес түгел инде бусы, ничек? Гомумән без күпчелек вакытта бергә яшибез, чөнки эшебез бер сферада эшлибез. Бергә гаиләдә бергә, балалар бергә үстерәбез, ләкин төрлечә була. Аның үз эшләре була, минем үз эшләрем була. Мин үзем генә чыгып китәм, ул үзе генә кайдыр эшләр буенча чыгып кайта, шуңа күрә гел бергә көне-төне бергә дип әйтә алмыйм. Мин әйтмәкче идем, авыр мизгелләрдә булганда, һәр вакытта сине бер качан да калдырмыйча синең янәшәдә дип әйтмәкче. Әлбәттә, ир белән хатын бит инде ул шуның эчендә бергә. Авырлыклар килгәндә дә шатлыкларны бергә бүлешер өчен дә бергә булырга тиеш. Шуңа күрә ул яктан мин иремнән уңдым дисәм дә була, Аллага шөкер, күстемәсен. Чөнки ул менә хатын кызга хөрмәт белән карый торган кеше. Гомумән әнисенә дә анда, миңа да, кызларга да, безнең теге балаларга да хөрмәт белән карый һәм бер качанда тавыш күтәреп, менә шулай итеп кычкырып, төрле ирадлар була. Үзең беләсең инде, хатын-кызларда төрлесе була. Күбрәк кызып китә торган ирләрне очратабыз бит инде, шулай бит. Менә ул яктан карасаң, ул сабыр. Сезнең гаиләдә кем тизрәк кыза? Ул сабыр, димәк, Ләйсән Гыйма, ул тизрәк кызаймы? Була инде, минем кызып киткән чакларда була, чөнки тормыш бит ул. Тормыш итәргә кирәк, балаларны тәрбияләргә кирәк. Иң кадерле кеше бүген минем өчен бер генә. Ярты сүздән дә аңлаучы, ул бит иркәм син генә. Җаныкаем, җанашым, сиңа төбәп карашым. Гомер буе янашыңда килер минем барасым. Җаныкаем, җанашым, сиңа төбәп карашым. Гомер буе янашыңда килер минем барасым. Аңлашылды. Гомумән инде хәзер башка темаларга да күчә башлыйк. Нинди яңалыклар бар? Нәрсә эшләп йөрисез? Сөйләп җибәр әле. Яңалыклар бик күп дип әйтмәс идем. Чөнки инде иң зур яңалыгым менә шушында килү бит инде, үзегез беләсез. Күптән түгел генә яңа җырыбызга клип төшердек. Һәм инде ул тиздән шушы TMTV каналыннан күрсәтеләчәк, тиздән әзер булачак. Шулай ук инде ала бирсә көз айларында, октябрь аенда 27-сендә безнең Уникс концертлар залында концертыбыз булачак. Нинди җырга клип төшердегез? Ничә көн төшерелде? Гомумән кызык фактлар ишетәсе килә клип турында. Әлдә син бар әле дип атала. Мәхәббәт турында һәм бу җырга клипны без бөтенебез бергә, гаиләбез белән бергә төшердек. Сценарийга килгәндә менә шундый кызыклы ачып җибәрә әле серләрне, әйберләр бармы? Бар, әлбәттә, һәм без моны пока теге кешегә халыкка сөйләмичә торабыз. Чөнки Кызыктырып җибәр инде менә инде булса да. Гаилә белән төшү җырчының теге гаилә тормышын күрәсе килә бит инде халыкның, шулай бит тамашачының кызыксынуы зур, шуңа күрә без инде шушындыйрак темага клип төшергән идек.
бала көтү темасына. Анда менә син әйтмешле Булатны йөгертәсеңме дидем бит әле син. Менә шул клипта бик күп йөгерергә туры килде аңа. Бу клипта гына һәм бу клипбызда менә бу әлдә син бар әле дигән җырына төшерелгән клипта да шушы теманы бераз ачабыз. Әлеге клипны Татмостов телеканалында күрерсез. Инде гаилә турында хәзер сөйләсем килә. Кызлар ничек үсәләрме? Нинди яңалыклар бар? Нинди ачышлар ясыйлар? Кызларыбыз инде хәзер минем өчен инде алар бик зур. Кичкенәсенә 8 яшь, зурысына Таңсылуга 12 яшь. Һәм алар Инстаграмда бары тик минем биттә генә күренәләр. Инде бик теләсәләр дә үзләренә әлегә рөхсәт бирмибез, үзләренә аерым бер аккаунт ачырга. Чөнки аларның төп эшләре ул уку булырга тиеш дип уйлыйбыз. Шуңа күрә һәм хәзер бит интернет заманы, бик күп вакытларын шул ук интернет, шул ук телефон яулап алмасын өчен инде шуңа күрә әзрәк кенә без аларны теге киртә дип инде шул хәтле каты рәвештә булмаса да бераз гына инде нидәсе килә читләштерәсе килә ул нидән. Күбрәк китап укырга, өйдә булганда, бер-берем белән аралашырга, урамда йөрергә, һава суларга, йөгерергә, сикергә була бит инде тик кенә утырырга тиеш түгел телефонга карап. Шуңа күрә бу бераз гына бу хәл куркыта чынлап та. Һәм аларның төп эшләре шул мәктәп. Олысы инде музыка мәктәбенә йөри, вокал классында шөгыльләнә. Бәләкәй кыз Зифа бию түгәрәгенә һәм рәсем түгәрәгенә йөри. Инстаграм турында сорап китәсем килә. Алар сорыйлармы соң? Әни, әти, ашык инде зинһар өчен дип килеп, чөнки яшьтәшләре минем уйлавымча, алар күбесе бардыр инде. Бар әлбәттә, бигрәк тә олы кызның инде ул 6нчы класста укый бит инде, аларның барлык булмаса да мин бөтенсенә төгәл генә әйтә алмыйм. Бик күп дус кызларның Инстаграмда да, ВКонтактеда да үз битләре бар, ләкин менә безнекенеке юк. Без бит әле үстек ансыз гына. Булат шулай дип әйтергә ярата. Ничектер теге яшьтәшләреннән аерылып тору начарга китермәс микән соң? Барыбер теге аларның бергә бер темалары булырга тиеш. Мен хосаларның ничектер уртак бәйләп тора торган темалары бик күп. Интернетка килгәндә ул минем аккаунттан кирип, или әтисенең аккаунтыннан кирип, кызларның тормышы белән тормышы дип әйтим инде. Тормышы түгел бит инде, ул бит инде виртуаль тормышы белән бәлки кызыксынып тора ул. Кызларыгыз сезнең кебек шулай ук тик тормыйлар. Инде Инстаграмга әйләнеп кайттык, шулай ук инде Инстаграмдан күрдем конкурсларда катнашканнарын. Соңгы конкурсында булса Минимис Татарстаны. Шулай дөрес әйтәме? Әлеге конкурста үзләре теләп катнаштылармы яисә сез ничек булса индәдегезме, чакырдыгызмы? Әйе, моннан 2 ел элек безнең кызлар икесе дә Минимис Татарстан конкурсында катнашып, моторлык конкурсында катнашып, җиңү яуладылар, финалга хәтле барып җиттеләр. Һәм инде бу идея дөресен әйткәндә минеке иде, чөнки әле балалар туганчы, кашанда булса, әйтәм, кызларым булса, яки кызым булса, мин менә шундый берәр конкурста катнаштырып, үзләренең көчләрен сынаттырып карыйсым килә дигән фикер яши иде. Һәм аларга әйттем инде, Булат белән сөйләшеп, шул уртак бер фикергә килдек тә инде, алар инде әлбәттә аларның нәрсә икәнен белмиләр бит. Моторлык конкурсы дигәч инде сөйнә риза булдылар. Ләкин бу беренчедән генә, теге беренче карашка гына җиңел кебек тоелса да, монда бик күп әзерлек таләп ителә инде. Костюмнар ягыннан да, иҗат ягыннан да, сөйләм теле буенча да бик күп әзерләнергә туры килде. Һәм уңышлары булды. Аллаһка шөкер, Таңсылу инде безнең Татарстанның беренче принцесса титулына ия булды. Зифаның тоже шушы конкурсның бер номинациясында җиңү яулады. Нәкъ инде 2003 елларда синең иң менә кинәт кенә популяр булып киткән вакыт минемчә, ул вакытта йылдызлык җире белән авырып алдыңмы икән? 2003 елда шушы җир белән килеп кердем. Бу инде беренче җир, беренче хит. Бик шундый теге бөтен радиолардан да инде беренче урыннарны ала иде инде. Дискотекларда да булгандыр инде ул вакытта. Төгәл генә белеп бетермим, йылдызлык җире юк булгандыр дип уйламыйм. Булса да инде мин аны сезгә әйтә алмыйм, менә миндә булды дип. Бәлки аны Булат ничектер исенә төшерә аладыр. Мин үземдә андый җирнең
булганын хәтерләмим. Синең үзәк эздергеч клибыңны карабыздым, Алан җиләге дип атала. Анда инде ялгыз аналар турында, балалар турында гомумән күңелгә үтеп керә. Тамашачылар фикерләрен белдерәләрме, язалармы? Чөнки битараф калдыра торган клип түгел. Рәхмәт, Дамир. Бу җырның исеме Алан җиләге дип атала һәм ул Уфада яшәп иҗат итүче бик матур җырлар авторы Зифа апа Нагаеваның җыры. Сүзләре дә аныкы, көе дә аныкы. Һәм инде бу җырны ишеткәч тә минем күз алдыма бу клип килде. Ничектер менә төрле шулай, төрле аналар бар, төрле балалар бар, шулай бит. Күбесе менә шушы безнең яныбызда яши, без аларны бит инде күреп торабыз. Күбесе күпләре бит инде ирсез тәрбияли балаларны. Шуңа күрә менә шушы аналарның язмышын күрсәтәсе килде, балаларның язмышын күрсәтәсе килде. Һәм инде мин моны мәйтәм Булатка сөйләп күрсәттем дә инде менә мәйтәм шулайрак күрәм, булайрак күрәм дип инде шушы мәйтәм исерек балалары булган аналар бар бит инде безнең авылларда күбрәк тә яшиләр инде шундыйлар әйме. Аннарсын ирсез балаларын бик авырлык белән тәрбияләүче танышлар дип инде менә якын тирәдә шундый аналар бар. Шуңа күрә менә шуларның тормышын ачып сала торган җыр булсын әле бу дип инде шулай без инде аны шушы TMTV канал белән бергә төшердек. Шундагы кызларга, егетләргә сөйләгәч инде алар инде аны бераз гына теге шушы клип формасына кертеп инде шулай төшердек без моны. Һәм инде бу клипта безнең бик яраткан, бик теге танылган артистлар уйнады. Җиләкле Аллам, җиләккә барам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай балай йөрәкне? Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Алан җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын Алан җиләге. Белгәнемчә инде сезнең гаиләне мин якыннан беләм дип әйтәсем килә. Булат белән дә аралашам, синең белән дә. Гомумән икегез дә үз исемегезне тырышып булдырган кешеләр. Ләкин инде менә барысы да җиңел бирелмәгәндер. Авыр чаклар, акчага тимергән чаклар дип әйтик мисаң, булмаган чаклар барыбер булгандыр инде, әйме? Әлбәттә булды инде. Булса да бит без менә шундый кешеләр беләсеңме, без ул турда беркайчан да менә мин аны сиңа әйтмәячәкмен, хәзер сөйләмәячәкмен. Менә миңа шул хәтле авыр дип, менә аны кайдыр язып та чыкмаячакмын. Менә мин андый кеше түгел, мин андый тәрбия алмадым. Нидер гаиләдә булган авырлыклар турында, ирем белән булган нидер мөнәсәбәтләр турында кычкырып, бәлки ул сөйләргә кирәктер бер караганда, чөнки башкалар сөйли бит, нигә миңа сөйләргә ярамасын, шулай бит. Бәлки кирәктер дә, ләкин менә мин андый кеше түгел, ничектер мескен итеп карамасыннар өчен мин барыбер аны кешегә сөйләмәячәкмен. Менә үзең беләсең, шоу бизнеста гайбәт дигән әйбер бар, юк түгел. Синең турында булган микән белмим, ләкин эш иң кызыклы гайбәт истә калды микән синең? Бар инде ул гайбәтләр бик күп ишетелде. Аның берсе инде шушы менә гаиләбез турында. Моннан берничә ел элек бер музыкант ул Булаттан килеп сораган икән инде ул. Сез ничек соң Ләйсән белән кушылышырга, яңадан бергә кавышырга уйламыйсызмы әле дип әйткәч тә инде аның күзләре моңгайына менде ди. Нәрсә турында сөйлисең син дип сорагач та инде ничек инде сез бит инде аерышкансыз дип әйтеп. Шулай менә бу әле безнең коллегалар арасыннан инде шундай гайбәтләр йөри. Мәртәбә гашык булдым бугай, сан мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Сан мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгем
Татар гәҗите битләрендә мин укып чыктым. Күптән булганмы билмим, интервьюда син әйткәнсең, татар эстрадасының артистлары сәхнә артында татарча сөйләшмиләр дип. Бу булган хәл микән? Һәм синең моңа ачуың киләме? Менә син әйткәнчә дип әйтмәдем бит инде мин аны. Ләкин шулай язып чыкканнар бит менә, шунысы кызык. Менә карале, син дә шулай яза күрмәйме? Мин анда булай дидем. Татар җырчылары арасында күбрәк яшьләр сәхнә артында татарча сөйләшмиләр дигән фикер булды ул, чөнки ул дөрес фикердер дип уйлыйм, чөнки син аны үзең дә беләсең, сәхнә артында күп йөрисең, үзең белән очрашасың, шулай бит. Хәзерге яшьләр күбрәк бит инде яшь җырчылар шәһәрдә туып үскәннәр чыга, шулай бит. Анда Мәскәүдән килгән егетләр, анда кызлар, Татарстанның бик төрле шәһәрләреннән килгәннәр. Алар әлбәттә мәктәптә татарча укымагач, алар ничек сәхнә артында һәм тормышта алар татарча сөйләшсеннәр инде. Менә шул турыда әйтелгән иде ул интервьюда. Күпчелек дип тә әйтмәдем мин анда. Кайбер өлеше генә дип әйттем һәм бу чынлыкка туры килә. Мин аны ул сүзләрне әйтмәдем дип әйтмим. Һәм бу сорау бит инде. Сине борчыймы, ачуыңны китерәме? Әлбәттә ачуны китерә. Чөнки әгәр дә син татар җырларын җырлыйсың икән, татар мәдәниятен үстерергә үз өлешен кертәсең икән, әлбәттә син татарча сөйләшергә тиеш. Мөмкин, мәсәлән, без мин ярар татарча сөйләшә беләм, ләкин минем белән сөйләшә торган икенче кеше урысча сөйләшә, әйме? Килеп безгә кисәтү ясарга мөмкинсеңме соң? Ник сез монда урысча сөйләшеп торасыз дип? Юк, әлбәттә минем анда ни эшем бар. Миндә якын дусларым булса, бәлки менә теге мин белән якыннан аралаша торган җырчылар булса, мин аны әйтергә мөмкинмен. Нишләп кызлар сез урысча сөйләшеп торасыз дип, мин аны үз балаларыма әйтергә мөмкинмен. Мин менә син анда синең ниндидер танышың белән сөйләшеп утырган җирдән мин алай дип килеп кысыла алмыйм. Минем хокукым юк андый. Татар җыры, TMTV премиясе, син популяр, әйбет. Әлеге фестивальләрдә син катнашып киләсең, җиңүләрне яулыйсың. Әлеге фестивальләрдә катнашу сиңа нәрсә бирә? Нәрсә бирә инде? Әгәр дә синең иҗатыңны күреп, матур җырларыңны барлап чакыралар икән, хөрмәт итәләр икән, бу әлбәттә инде минем өчен генә түгел, бөтен кеше өчен дә бит инде ниндидер бер дәрәҗә, ниндидер бер хөрмәт хисен синең эшеңне күрә беләләр икән дип уйлыйсың. Шуңа күрә бу, мәсәлән, ел ахырында һәр елны татар җыры фестивале үтә. Ул ниндидер җырчыларның иҗат тормышына нәтиҗә ясау, ничектер аларны бергә җыю, бергә сәхнә артында кайнашулар, булар барысы да бик кызыклы. Һәм миңа үземә бик ошый. Истәлеккә фотоларга төшү, аралашу, анда бит инде күп җырчылар белән без яртышар елда бәлки күрешмәскә мөмкинбез. Шуңа күрә бу халыкка да бик ошыйдыр дип уйлыйм мондый чаралар. Шуларның берсе TMTV премиясе бит индеме? Менә бу премиядә дә бик кызыклы моментлар бар бит. Кызыл килемнән узу, халык белән аралашу, алар белән фотографироваться итү, фотога төшү. Миңа калса, шундый менә халыкка якын булу, ул халыкка да ошый җырчының күңеленә дә рәхәт. Гомумән, менә Ләйсән, сине дөресен әйткәндә, күрәбез исәнләшәм һәр вакытта да нинди икәнеңне аңлап бетерә алмыйм. Хәтта менә аралашабыз, әле ачып бетермәдем үземә, ниндидер серлелек бар синдә, син ачылып бетмисең, әйме? Дөрес, мин тиз генә ачылып бетмим. Ни сәбәпле? Бу теге башкалардан яклану дип әйтибез инде. Белмим, менә үзем шундый. Ачылып бетмим дип инде ул менә. Син бит инде янында син генә түгел, менә каршыда камера тора, Илдар утырып тора. Күпме тамашачы безне карый. Бу бит инде ачылып бетмәү түгел, бу ничектер ачылып бетергә тырышсам да, ниндидер бәлки ниндидер серлелек каладыр, ансы миннән тормый. Син гомумән үзеңне нинди кеше дип әйтә аласың? Сиңа хас эш сыйфат, дүрт сыйфат. Ләйсән Гимаева гына хас. Туры сүзлелек иң беренче. Бер кашанда кешенең артында гайбәт сөйләргә яратмыйм. Ничек бар, әгәр дә ошый икән миңа кеше, мин аның белән аралашам, сөйләшәм, дус булам, ашамый икән, мин гомумән аны күрмим, ул минем өчен юк. Тагын нәрсә? Мөлаем, шибәр, акыллы. Син шулаймысың? Әйе, мин шуңа күрә әйттем.
Дуслар, инде шулай әкрен генә матур гына аралашып алдык Ләйсән Гыймаева белән. Әлеге мизгелдә тамашачыларга мөрәҗәгать дисәң була. Рәхим ит. Кадерле Татмус ТВ каналын караучыларга мин бары тик исәнлек, саулык, уңышлар телим. Гаиләләрендә бәхетле булсыннар, тулы гаиләләрдә булсыннар. Балалары белән шулай тигезлектә үстерсеннәр, тынычлыкта үстерсеннәр. Һәм инде әлбәттә җыр белән бергә яшәсеннәр. Һәм инде сезгә дә сезнең белән дә алдагы очрашуларга хәтле исәнлек, саулык. Рәхмәт бик зур. Дуслар, без бүген Ләйсән белән клиника Нуриевых медицина үзәгенә килдек. Курсларны тыңладык һәм инде Ләйсән үзенә файдалы киңәшләрне алгандыр дип ышанып калабыз. Шулай микән? Әлбәттә, бик яхшы киңәшләр бирделәр һәм миңа монда бик ошый. Инде без хәзер сиңа бары тик нык сәламәтлек һәм уңышлар теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр синең белән саубуллашабыз, тамашачылар белән саубуллашабыз. Пока-пока. Рәхмәт, пока-пока. Бүгенгә менә шулар. Сөйлесен сөйләдем. Инде саубуллашыйк. Тапшыруны башыннан карый алмасагыз, Татмус ТВ каналының рәсми сайтына рәхим итегез. Биредә бар тапшырулар, татар эстрадасының кайнар яңалыклары тупланган. Шоу-биз йолдызлары турында барысы да бар. Сезнең белән мин Иркә идем. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.